Рады вас видеть бүгінгі біздің кішімізде, ешілер екшен кішесінде. Her якшәмбе сезне җирга шундый якты, яхшы өебездә сезне һәм бүген дә без сезне җирга булдык. Беләбез инде бик күбегездә экзаменнар хәзер бара институтларда. Менә шуңа күрәдер кешеләр әзрәк бөтенсе экзамен бирәләр. Аннан соң инде сезнең каникуллар була, әйттеләр, шулаймы? Примерно, наверное, потом каникулы будут, да, до февраля. Вот, аннан соң тагын җыелырбыз дип уйлыйм. Минем исем Гөлнара, кем белмәде, мин үзем Казаннан тумыштан. Образование минем беренче IT һәм бу штаб татарның координаторы булам. Безнең идейный вдохновитель Рустам Фаизович Ямалиев, кем белми, система бу һәр вакыт бөтен кешене каршы ала. Фикерләрне сездән көтәбез, активистларны. Беләсез инде безнең яраткан Рустам, географ, яраткан спикеры шуңа. Ул да бүген сөйләр, кызык фикерләр, ниме? Аның синең темаң бар үзеңдә. Һәм без кичә Гауга төркеменең концертында булдык, квартирникта булдык. Менә шунда күп кешеләрне очраттым һәм менә без кичә Идрис Хасан белән күрештек анда һәм мин аны бүген штабка чакырдым. Ул бик актуаль темада шөгыльләнә име. Һәм менә шуны мин бүген аңа сорадым. Сезгә дә бик кызык фикерләре белән сезнең белән дә, пусть поделится своим мнением и расскажет о том, что чем он занимается. Ул бик узак Мәскәүдә укыды, эшләде һәм хәзер инде Казанга күчте. Менә шул үзенең тарихын сөйлә безгә, үзең турында берәр сүз әйтегез. Минем исем Идрис, мин үзем Шалда тудым, Казанда торамын. Татар штабында дөрес әйткәндә 5 ел булмаган, әмма монда мин Мәскәүдә эшләгәндә 19 елда студент буларак монда килгән идем. Һәм 3 ай эшләп монда качакта килә идем. Шулай без Гөлнара белән таныш. Хәзерге безнең тема, безнең компания Кытайдан товарлар йөкләү белән шөгыльләнә. Безнең клиентлар шул кешеләр, кем Кытай белән эшли. Мәсәлән, сатучылар Вайлберста, Озонда, Казан Экспресста. Без аларга товарны Гуанчжоудан алабыз, сатып алабыз, тикшерәбез һәм Мәскәүгә җибәрәбез. Мәскәүдән Россиянең төрле шәһәрләренә җибәрәбез. Безнең компаниянең исеме NSI Group дип атала. NSI Group. Ул Гуанчжоу шәһәрендә урнашкан. Без нинди өлкәләрдә үзебезнең хезмәтебезне күрсәтә алабыз. Ул беренчедән әйтүемчә, кем Вайлберста, Озонда һәм төрле маркетплейсларда сата. Икенче төрле кешеләр ул, мәсәлән, үзләре өчен алалар. Мәсәлән, сездә, барыгызда Алиэкспресстан алганыгыз бардыр. Хәзердә хәле актуаль түгел, әмма барыбер алалар. Без дә алар кебек эшләй алабыз. Әмма без нәрсә белән аерылабыз, ул без төрле товарларны бергә җыеп, күп сатучылардан алып, аны тикшереп, сезгә өегезгә китерә алабыз. Тагын нинди клиентлар була? Мәсәлән, әгәр сез Кытайдан машина алып килергә теләсәгез, анысында эшләтә алабыз. Безнең компания Бишкекта тоже урнашкан. Анда без машиналарны тоже уздыра алабыз. Сезнең үзегезнең нинди бәлки сораулар бардыр, Кытай белән эшләү турында нинди сораулар бардыр. Мин үзем сөйләй алам, төрле әйберләр. Әмма әгәр сезнең дә үзегезнең ниндидер теләкләрегез булса, мин шул юнәлешкә күбрәк китерим. Инде синең эш бу компанияда? Мин берчән партнер буларак эшлим. Мин клиентлар белән эшлим. Аларны алып барам, тикшерәм, аларның заявкасы дөрес вакытта алар кулына алсыннарны, алуын тикшерәм, түләүләрен тикшерәм һәм яңа клиентларны эзләү, урысча әйтмәшле,
как менеджер развития бизнеса. Шулай дисек та була. Әмма бу безнең ничек әйтергә партнерство буларак булгач, ул ничектер эшнең нәрсәләре, обязанности аерылалар. Син бусында эшлисең, шуңа күрә күпчелек мин клиентлар белән эшлим һәм аларны эзләү белән шөгыльләнәм. Так. Нинди лайфхаклар бар? Беренчедән, ни өчен безнең белән эшләп була? Алиэкспресстан гына түгел, чөнки без әйтүемчә төрле товарларны, мәсәлән, 10 фабрика бар икән ди. Берсе курткалар ясый, икенчесе сумкалар ясый, өченчеләре, белмим, бренд электроника булсын. Без барысын да аларны җыеп, аларны сезгә турдан китерә алабыз. Сез Алиэкспресстан алсагыз, мәсәлән, анда бер товарны, аерым җибәрәләр. Аларны бер упаковкада җибәреп булмый. Шунысы белән аерылабыз. Бу беренчедән шундый лайфхак. Сез бер заказда төрле товарларны алып килә аласыз. Менә шундый лайфхак бар. Кайда товарларны эзләп була? Алиэкспресс турында ишеткәнегез бардыр, әйбет. Бар Алиэкспресстан тыш, бар тагын Alibaba. Оптовый. Анысы ишеткәнегез бармы? Оптовый Алиэкспресс. Alibaba, анысы .com. Alibaba ул оптовыйрак һәм алар экспорт белән шөгыльләнәләр. Мәсәлән, оборудование ала аласыз. Тагын нәрсә ала аласыз. Төрле нәрсәләр. Сырье буларак та ала аласыз. Төрле әйберләр. Бар Taobao. Taobao булса, ул күбрәк Кытайлар өчен ясалган сайт. Булса, ул чит илдә яшәүчеләр өчен, мәсәлән, Россиядәнме, сез Америкаданмы, сез барыбыз Alibabадан алабыз. Әгәр Taobao булса, ул такая розничная сеть. Анда Кытайлар үзләренә ни алалар? Сумкалар, төрле киемнәр, барысыннан алалар инде. Тагын бар, өченче сайт, мин иң яраткан сайт, ул 16.88. Ул булардан нәрсә белән аерыла? Беренчедән ул оптовый, шуңа күрә анда бәяләр күпкә түбәнрәк. Икенчедән, аның турында әз беләләр, дөрес әйткәндә, бөтен кеше бу сайтларга карый, дөрес әйткәндә, аны бусы иң көчлесе, янда шундый күп төрле товарлар бар. Шуңа күрә, әгәр мәсәлән сез үзегезгә товар эзләргә булсагыз, моннан эзли аласыз. Розницаны алып була. Мәсәлән, күп бер фабрикалар әйтәләр, юк, бездә розница алып булмый диләр. Алыгыз, күп иттереп 10 штук алыгыз. Без аларга әйтәбез. Әйдәгез, беренче тапкыр алганда берне алабыз. Бизнес по-татарски дигән сүзен. Розница тоже алып була. Тагын. Нинди тагын лайфхаклар дисәмме? Сез белергә тиеш әйберләр дисәмме, ул шундый әйбер. Товарның плотность дигән әйбере бар. Нәрсә ул аңлата? Плотность товара. Как плотность вещей, уже понятно, да, что такое. Мәсәлән, бер коробка, бер груз, бар, икенче груз, и барысы да алар 100 килограмм булсын. Монда есть, монда да есть. Костасының доставкасы кыбатрак була. Икенчесе, ни өчен, чөнки ул контейнерда күбрәк урын җыя. Габаритлары зур. Шуңа күрә, әгәр бренди товар үзегезгә сайласагыз, артык объемлы булган товарны алмагыз. Мәсәлән, мендәрләр, одеяллар, чүпчеләкләрен, аларны алырга кирәк түгел, чөнки аларны беренчедән монда да алып була, юн бәягә, арзан бәягә. Аның доставкасы бик кыйбат чыгачак. Чөнки аның плотности бик югары. Шуңа күрә моның турында тоже белергә кирәк. Доставка анда ничә көн килә? Карагыз, безнең әгәр заявканы алсак, бер заявканы ул бер ай була. Бер ай? Әйе. Әмма доставка Гуанчжоудан Мәскәүгә кадәр 15 көн. Нигә бер ай?
ике атна таңга кой китә, ул беренчедән товарны алу, аны бизнес складка җиткезү. Әгәр беренче фабрика булса, аларның барысында бергә санау, тикшерү. Мәсәлән, безнең клиентлар бар, аларның мәсәлән бер позиция, анда 500 штук була ала. Барысына санап чыгарга кирәк, әгәр җитмәсә, без аның өчен компенсация ясыйбыз. Шуңа күрә без безнең эшебезне эшләйбез, процент алабыз, әгәр нәрсә җитмәсә, нәрсә ватылса, без компенсация ясыйбыз. Шуңа күрә аны алгач, яхшы итеп тикшерергә кирәк, һәм аның өчен вакыт кирәк. Аннары тикшерүгә, мәсәлән, 1-2-3 көн китә ала, төрлечә, һәм Сез үзегез Китайда булдыгызмы? Әйе, булган бар. Үзем Тайванда стажировкада. Стажировка? Әйе, Тайванда укыдым. Анда Кытай телен өйрәндем. Вот. Ну, Мәскәүдә как раз таки не булып эшләдем, экскурсовод булып эшләдем музейда. Теге Цветной бульварда, бәлки беләсездер музейны. Карантин алдындан эшләйдем 19-нчы елда. Аннары карантин башланды. Алар башта вирусны тараттылар, аннары киттеләр. Вот хәзер ул музей мин белгәнемчә анда Кытайлар инде һәр йөрми. Туристлар сонда зәйдә, но мен анда эшләдем башта. Вот. Шул вакытта мин штабта тартулар турында белдем. Так, моның турында аңлашыладыр, әйбәт. Өченчедән тагы нинди сез белергә тиеш әйбер ул обрешетка дигән әйбер бар. Бер сорау бар. Әйе. Бу бизнесны башлагач первоначальный взнос нинди булырга тиеш, ну, в среднем. Кайсы бизнес? Товарный бизнес или байерство? Кая чыгарга? Ну, аларга сатырган инде. Мәсәлән, сез Валбер состарга телисез икән әйбәт. Шуның турында сөйләшәбез бит. Әйе. Башта менә 20нчы елларда, 19нчы елларда әле мәсәлән, ишкәнегез бардыр Казан Экспресс, анда Валберслар турында беләсез әлбәттә. Анда 100 мең белән киреп була, 50 мең белән киреп була иде, 100 мең белән киреп була иде. И ел саен аның теге точка входа гел арта бара. Чөнки конкуренция күбәя. Хәзер минем белгәнемчә 100 мең кирәк. Кайбер кешеләр әйтәләр 500 мең кирәк дип. Үземне партнерлардан сораган, алар әйтәләр, ну, клиентлардан сораган, алар әйтәләр 500 мең дип. Чөнки конкуренция гел арта. И зур объем доллара кирәк сразу. Бәяләр түбәнрәк булсын өчен. Вот. Шуңа күрә 500 мең. Икенче әйбер ул обрешетка дигән әйбер. Минем күптән түгел шундый бер очрак бар клиент белән. Ул миңа әйтә, менә мин Кытайдан, ну, ул бездән ала инде товар. Әйтә, бу юлы үземә шәхсән әйберләр аласым килә. Анда зубный щеткалар тегесе булса, киемнәр. И аның шундый товарлары иде, алар бик тиз ватыла торган инде. Аларга әгәр ул грузны обрешетка ясамасаң, ул тиз ватыла. Әгәр обрешетка булса, һәм ул ватылса, без аның өчен компенсация ясыйбыз. Чөнки бу безнең хатабыз. Обрешетканы бәлки дөрес ясамаганбыздыр. И шуңа күрә без компенсация ясыйбыз. И шуңа күрә biz кайбер товарларга прям обрешеткасы җибәрмибез. Клиентка әйтәбез, обрешетка кирәк дип. Әмма обрешетка ул яхшы әйбер, әмма бик кыйбат. Ни өчен ул бәягә тәэсир итә? Чөнки аның весы бар. Мәсәлән, ул зубный щеткаларын алды икән, җилмәндә 10 штук. Ну, теге зур, шунда упаковкалы электрический. И ватылмасын дип без обрешеткасын ясадык, әмма клиент белмәде, обрешетканың бәясе шуңа хәле кыйбат чыгыр дип. Шуңа күрә товарны сылаганда экономиканы алдан ук санарга кирәк, белергә кирәк. Әгәр обрешетка булса, аның весы күп була. Мәсәлән, һәр 100 дер икән, алар 130 була ала. Уже 30%-ка бәясе күтәрелә. Обрешетка булса. Нинди рисклар турында алам, сөйләй алам. Әгәр, мәсәлән, компания сез аласыз икән ул товарларны, үзегез өчен, да бизнесыгыз өчен, әгәр поставщик не булса, непроверенный урысча әйтсәк булса, ул сезне акчагызны алып китә ала, мәсәлән.
Шокра мин кел Казанда. Мне что-то было. Анары карго компаниялар, карго перевозчик. Казаннан Москвадан нашлись. Мин Казаннан эшлим. Әйе. Була мин дөрес әйткәндә бер 3 көнгә генә килдем. Минем уже бер сәгатьтән соң поезд. Доставка баштан Москвага килә, Әйе, Москвага килә, аннары төрле шәһәрләргә илтәбез. Теге Байкал сервис дигән транспортный компаниялар. ПЭК, СДЭК, ТЭК. Транспортный компаниялар, алар битенә шул СДЭК аларның бәясидә күркәк. Әйе, мәсәлән, СДЭК алсагыз, аның бәясе артык югары була. Әйе. Шуңа күрә без Байкал сервисына җибәрәбез. Алар белән юнрак та, бәясе тәбәнрәк. Синең хәбәр ишеткәнең бармы? Менә Wildberries анда рынокка хәзер чыга. Менә шундый кешеләргә, сиңа, миңа, бөтен кешеләргә бармы ниндидер рисклар? Безгә бит авырак кешеләргә булачактыр. Әйе, минем фикеремчә авырак булачак. Хәзер ничек менә була бөтен тормыш? Чыгаргамы анда, юкмы? Минем фикеремчә, бөтен нәрсәләр Wildberries аркылы инде Россиягә монда керәләр, шуңа күрә. Әйе. Ну, беренчедән Кытайлар, мин монда Кытайлар юк бит. Вот Кытайлар. Минем фикеремчә, Кытайлар бизнес ясаганда алар күпчелек яхшы дип санамыйлар. Алар Кытайда булып, алар аналитиканы яхшы итеп ясамасалар, алар яхшы дип сата алмаячаклар. Хәзерге вакытта алар бәяләрне бик каты түбән төшерәләр. Беренчедән, гадәти Россиядә булган бизнесменнар нидә шунардан нидә инде страдают. Чөнки алар бәяләрне төшерәләр, демпинг, без сата алмыйбыз. Менә шул нәрсә. Но аннары ул Кытайлар үзләре дә сата алмаячак. Нигә? Алар, мәсәлән, 1 миллион белән керәләр. Әйтәләр, бездә акча күп, керттек 1 миллионны. Ярты ел уза, алар аңлыйлар, без, оказывается, в минус вообще работали. Чөнки алар аналитиканы яхшы уздырмыйлар. Шуңа күрә мин аны хәлле куркмыйм. Әгәр алар өйрәнсә яхшы итеп аналитиканы. То есть алар Wildberries белән бер анда 2 ел эшлиләр, дан соң Минем фикеремчә, пока шулайрак, наверное, потому что минем клиентлар үзләре зарланалар, бәяләр төште, без конкурировать итә алмыйбыз, шуңа күрә шундый кечкенә проблема булды, но минем фикеремчә, алар барыбер аннары китәләр. Но икенчедән, ни өчен ул безнең өчен хәтле каты риск түгелдер дип уйлыйм. Минем аңлавымча, алар Кытайдан барып алып киләләр. Яларның доставка вакыты бик тиз түгел. Әйе, без дә бер ай китерәбез, әмма сез клиент буларак заказ ясаганда ул сезнең өчен 2 көндә килә. Алар, әгәр Кытайдан китерсәләр сезнең заказны, ул уже байтак вакыт уза. Тагын нинди моментлар бар? Менә поставщик шундый ватылган әйбер сезгә җибәрсә, аны ничек страховать? Әгәр безнең складка Гуанчжоуда килгәндә товар ватылган булса, төсе дөрес түгел икән. Кытайлар шулай итәргә яраталар, алар мәсәлән кара дисең икән. Алар әйтәләр, ну, бусы кара түгел инде диләр алар. Бусы зәңгәр, шул булсын инде, җыш туганнарга зәңгәр күлмәк алып, ул киләбез дип әйтәләр инде. Алар өчен аерма юк. Зәңгәрме, карамы, ну, кайбер фабрикалар шулай эшлиләр. Әгәр зәңгәрләр, кара урынына зәңгәрләр килсә, без аларны кире җибәрәбез. Әйтәбез, сез безгә бу грузны дөрес китермәдегез. Алыштырырга сорыйбыз. Әгәр без кайчакта, мәсәлән, шундый хәлләрдә булгалы иде, клиент заказны ясый, без аны алабыз, Гуанчжоуда, һәм кайбер детальләргә просто күрмәдек анда, мәсәлән, ниндидер анда төсе бүтәнрәк икән. Эшебезне, мәсәлән, 100%-ка эшләп бетермәдек икән, ул вакытта без сезгә компенсация ясыйбыз. Ул вакытта без компенсация ясыйбыз, һәм сез үзегезнең акчагызны тагын җаваплысыз. Чөнки без үзебезнең өчен комиссия алабыз, һәм рисклар анда керелгән. Комиссия ничә? Комиссия 3%-тан 10%-ка кадәр, әмма ул заказның авырлыгыннан тора. Әгәр заказ бик анда кайбер заказлар безнең бар, анда 100 төрле фабрик.
ну, без преувеличения, прям 100 фабрик. У вакытта бик авыр эшләргә барысына тикшереп чыгарга кирәк. Үземнең контактларны калдыра аламын. Shut up.